Свердлов өлкәсенең күп милләтле Сосед шәһәр округында татарлар узган гасырның урталарыннан ук Уралга милләттәшләребез Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан күченеп килгәннәр. Татарлар Октябрьский бистәсендә мәчет төзиләр. Җирле мәктәптә ярты ел элек шактый вакыт тәнәфестән соң татар теле дәресләрен яңартып җибәрделәр. Һәм нәтиҗәсе балалар Татарстанның Лаеш районы делегациясен үз ана телебездә сәламләделәр. Балам дип туган телдә эндәшәмия әткәм. Әнием дип, мин туган телдә әйтәм. Балаларга татар телен Айгөл Илдар кызы Шәрәф Исламова укыта, тумышы белән Башкортстаннан Свердлов өлкәсенә кияүгә чыгып килә. Минем 3 группа, атнасына 3 дәрес, 8 бала йөриләр. Яңа сүзләрне өйрәнәбез, ул яңа сүзләрне дәфтәрләргә язып барабыз, перевод белән инде авызларны өйрәнәбез. Яңа сүзләр, грамматиканы өйрәнүдән тыш татар теле түгәрәгендә балалар халык музыкасы һәм биюләре белән дә танышалар. Минем исемем Алина, меня 10 яшь. Айгуль Ильдаровна, минем классная руководительница. У нас дома разговаривают на татарском очень много. Я поэтому все познаю себе в ум и тоже начинаю разговаривать на татарском. Киләчәктә Сосед шәһәр округының Октябрьск һәм Татарстанның Лаеш районы Столбище бистәсе мәктәпләре татар телен өйрәнү юнәлешендә генә түгел, робототехника, шахмат буенча да уртак проектлар эшләүне сөйләште. Президент передан от нас через делегацию, пожалуйста. Сосед шәһәр округы Лаеш районы кебек үк башкала белән чиктәш аэропортка якын урнашкан. Ике районның да мәйданы бер, якынча 2000 квадрат километр. Икесендә дә зур инвестицион проектлар. Татарстанда Иннополис, Сосед районында Титан үзәне. Без Лаеш районы делегациясе белән бу махсус икътисади зонада шулай ук булдык. Аннан эшлекле сөйләшүләр Сосед шәһәр округының администрациясендә дәвам итте. Татарстан вәкилләре Уралда Лаеш техник икътисади техникумы студентларына практика узу мөмкинлеген оештыруны сөйләшсә, Свердловлыларны форель үрчетү тәҗрибәсе кызыксындырды. Районнар арасындагы конкрет проектларга килсәк, хоккей һәм теннис турнирлары, балаларның җәйге ялы, Свердлов өлкә сабан туен оештыру, һөнәри һәм туристик юнәлештә эш. Мин бик зур рәхмәт әйтәм безнең коллегаларга, Соседтан чакырганнар өчен, шушындай матур иттереп безгә оештырганнар өчен программаны. Лаеш районы вәкилләре якташлары чыгышы белән кече елгадан булган Хисаметдин Гафур улының музей йортында да булдылар. Аның уллары Зәйнетдин һәм Кәшәфетдин Агафуровлар Екатеринбургның танылган сәүдәгәрләре. И надо сказать, что они не теряли связи с Лаишевским районом. Там у них осталось много двоюродных, троюродных, четверюродных родственников. И некоторые из них приезжали сюда к ним. Они много, уже не Хисамеддин, уже сыновья. Они очень поддерживали вот эту татарскую диаспору. Тех людей, которые так же, как они, в свое время в поисках лучшей доли приехали в Екатеринбург. Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеген Лаеш районыннан килгән кунаклар бик үз итте. Күңелгә якын җылы милли мөхит бирде. Шул милли рухны үстерүгә хәзер Лаеш районы үзе дә өлешен кертәчәк. Сосед районында без инде күптәннән өлкә сабан туен үткәрәбез. Катникова авылында. Һәм бәлки менә бу Лаеш районы һәрвакыт даими рәвештә шушы өлкә сабан туеның катнашчысы булыр дип өметтә калабыз. Без аларга тәкъдим итәчәкбез. Ансы инде үзләре шишәр дип уйлыйбыз. Гомумән, Свердлов өлкәсе һәм Татарстан Республикасы хезмәттәшлекне уңышлы алып бара. 2013 елда Березовский белән Алабуга, Түбән Серга белән Кукмара районы, Красноуфимск белән Әгерҗе килешү төзегәннәр иде. Лаеш һәм Сосед районнары арасындагы килешүдән соң Әлмәт районы һәм Полевской шәһәре белән дә килешү төзеләчәк. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе.